Жерге тагын киле ямле язлар. Тарихларга уйылып кала йыллар. Хәтерләрдә мәңге сакланырлар. Ветераннар узган даңлы юллар. Хөрмәтле китап укучы дусларыбыз. Без бүген сезнең игътибарга Бөек Ватан сугышы турында һәм Бөек Җиңү көненә багышланган китаплар тәкъдим итәбез. Лирон һәм Булат Хәмидуллиннар төзегән «Жиңу жиңел бирелмәде» китабында архив материаллардан эзләнүләр һәм истәлекләргә нигезләнеп, якташларыбыз һәм милләттәшләребезнең Бөек Ватан сугышы елларында кылган батырлыклары турында мәгълүматлар тупланган. Ватанга тугры калдылар. Документаль повесть. Әлеге китап каһарман шагыйр Муса Җәлилнең исеме, тормышы, көрәше, иҗаты белән язмышлары бәйләнгән Башкортстан кешеләре, аның көрәштәшләре, патриот шагыйрның тормыш һәм көрәш юлын өйрәнүчеләр турында баян итә. Муса Җәлил халкым улы. Шагыйрә Резидә Вәлиеваның әлеге поэмасында Советлар Союзы герои, каһарман шагыйр Муса Җәлилнең тиңсез батырлыгы тәэсирле сәнгать образлары ярдәмендә тасвирлана. Муса Җәлилнең «Кызыл ромашка» китабына балалар өчен язылган шигырьләре, җырлары тупланган. Шаян шигырьләр, уенлы җырлар балаларча, җиңелчә тел белән язылса, шагыйрның Бөек Ватан сугышы чорында иҗат ителгән әсәрләрендә туган ил, туган җир, ирек, батырлык, тугрылык кебек темалар яктыртыла. Кадерле укучылар, китапхана ишекләре сезнең өчен һәр вакыт ачык. Рәхим итегез. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.